Хәерле кич, сез иң гүзәл кеше икәнсез дип юкка гына җырланмый. Сез чыннан да иң гүзәл, иң күркәм, иң сабыр, иң гадел һөнәр ияләре. Һәм моны вакыт узу белән үзең әти-әни булганнан соң тагын да яхшырак аңлый башлыйсың. Бәйрәм көнен билгеле укытучылар арасында үткәрәбез. Исәнмесез, хәерле кич һәм бәйрәм белән сезне хөрмәтле укытучыларыбыз. Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын, без бүген инде авыр мәсьәләләрдә, проблемаларда туктап тормабыз, уңышларыбыз белән мактанырбыз. Туган теле һәм әдәбияты укытучыларының һәм татар мәктәпләренең нинди уңышлары бар икән, менә бер ел эчендә нәрсәгә ирештек икән. Һәм Алина Илсуровна, иң беренче чиратта сезгә карыйм, чөнки сез безнең Черкесск шәһәрендә узган Бөтенроссия иң яхшы туган тел һәм әдәбияты укытучысы бәйгесе финалисты. Нинди бәйге ул һәм алга таба сезне нәрсәләр көтә? Рәхмәт. Быел иң яхшы туган тел һәм әдәбияты укытучысы 2023 Бөтенроссия бәйгесе Карачаево-Черкесия Республикасының баш каласы Черкесск шәһәрендә узды. Бирегә Россиянең төрле төбәкләреннән 72 туган тел укытучысы җыелган иде. Һәм безнең команданы монда бик җылы каршы алдылар. Җирле халыкның Татарстанга, Казанга, татар халкына хөрмәте зур. Без алар белән рәхәтләнеп, без үз туган телләребездә аралаштык, чөнки татар теле, карачай һәм нагай телләре белән охшаш телләр, бик җиңел аңлаштык. Алар да төрле регионнардан килгән жюри вәкилләре дә һәм туган тел укытучылары, коллегаларым да бездә татар теле укытылуының шактый югары дәрәҗәдә булуын билгеләп үттеләр. Сез видео әзерләп килгән идегезме? Сез анда ниндер дәресләр бирдегезме? Ничегрәк? Конкурс берничә этаптан торды. Беренче этап методика остахана чыгышы, монда инде мин үземнең эшемдә кулланылган алымнар, ниндидер табышларым белән уртаклаштым. Рус телендә. Рус телендә. Инде дәрес, бу кереш дәрес, туган теленең кереш дәресе. Мондагы укучылар белән, 6нчы сыйныф укучылары белән мин инде кереш татар теле дәресе уздырдым. Казан турында да мәгълүмат биреп, һәм инде Татарстанга, Казанга килгәч, нинди сүзләрне белү беренче чиратта кирәк, менә шул сүзләр белән таныштырдым аларны. Дәрес бик матур үтте. Жюри әгъзалары да, укучылар да Казан турында сюжетлар карагач, шундый сөенеп, гаҗәпләнеп, һичшиксез Казанга килергә кирәк дигән фикер белән чыгып киттеләр. Һәм безнең коллегалар бит инде шулай ук бер-беребезнең чыгышларыбызның трансляциясын карау мөмкинлеге бар иде. Һәм инде алар беренче көннән үк тә Казан, Татарстан һичшиксез җиңүчеләр рәтендә булачак дигән фикерләрен белдерделәр. Без сезне җиңүебез белән тагын бер кат котлыйбыз. Безнең тагын бер мактанырлык яңалык һәм уңыш ул Рамил Гомәрович сезнең белән бәйле. Сезнең укучыгыз Ихтияр Кыямов быел татар теле буенча узган олимпиада гран-при иясе булды. Ихтияр кебекләр алар бүген бик аз бит, яшерен батырын түгел. Менә аларны кулда чип кенә йөртерләр иде дә, кызганыч алар юк. Менә булай дәвам итсә, безнең татар зыялыларын каян алырбыз? Рамил Гомәрович. Ул электән бит инде татар зыялылары өелешеп, аунашып ятмаганнар. Алар бертик булган. 20нче гасыр башын карасак, анда безнең вакытлы матбугат, газета, журналлар бик күп. Ләкин андагы исем-фамилияларның бүгенге көндә берничәсе генә килеп җиткән классик булып. Алар барысы да вакыт иләге аша уза. Һәм укучылар да шулай. Әгәр дә ул яхшы укытучыга, яхшы мөхиткә эләксә, аны күреп алсалар, вакытында бертикләп, әзерләп халыкка чыгарсалар, һәм инде аны төрле конкурсларда, төрле олимпиадаларда сынасалар, ул менә шунда үсә ала. Әлбәттә, менә мондый укучылар үсеп җитәр өчен нәрсә мөһим, нәрсә зарур? Иң беренче чиратта монда укучыны әти-әни, укытучы бергәләп тәрбияләргә тиеш. Менә шушы өчлек булганда гына бала, ата-ана һәм мөгаллим. Менә шушы өчлек дустана мөнәсәбәттә эшләгәндә һәм көне-төне эшләгәндә ел дәвамында 24 сәгать, атнаның 7 көне. Менә шул вакытта талантлы укучыларны үстереп була. Бу кайсы фәнне алсак та шулай.
туган тел әдәбиятына гына түгел. Bütün безнең җиңүчеләребез, олимпиадада җиңүчеләр, конкурста җиңүчеләребез шулай әзерләнә. Аның инде методикасы да шул. Әгәр дә без ата-ана белән кулга-кул тотынып, каникул вакытында да бергәләп эшләмәсәк, баланы җиңүгә әзерләп булмый. Бик сирәк кенә булырга мөмкин, ул талант бер ачыла, ләкин ул һәр даим кабатланмый. Ихтыяр бит инде менә баскычлап үсте. Башта шәһәр этабында, аннан соң инде республика этабында һәм ул республика этабыннан халык ара даирәгә чыкканда bütün мөмкинлекләрне файдаланган иде. Ул инде шулай ук бердәмдә дәүләт имтиханын тапшырырга да әзерләнде, туган телдән дә һәм әдәбияттан да. Шуңа күрә ул максатчан барды моңа. Һәм әлбәттә без Кая укырга керүендә әйтеп китегез инде. Bütün мөмкинлекне, bütün менә шушы көчне аның татар филологиясына, нәкъ менә укытучы, татар теле һәм әдәбияты укытучысына укырга керергә дип максатны куйдык һәм bütün конкурсларны да, конференцияларны, олимпиадаларны шуңа багышладык. Горурлысыз менә, шунчылап әйтегез әле. Әлбәттә, Аллаһның биргәненә шөкер, менә андый укучылар булу һәм мине алыштырырдай укучылар булу, ул инде һич шиксез җиңү дип уйлыйм. Чөнки ихтыяр бүген килсә, ул минем яныма басып дәрес бирерлек дәрәҗәдә белеме бар. Анары тагын бер җиңү, ул менә яшь, амбициоз укытучыларның татар мәктәпләренә, татар сыйныфларына килеп, эшкә урнашу, андыйларның берсе ул безнең кунагыбыз Ризалә Рамиловна. Ризалә Рамиловна дип эндәшәм инде, укытучы булгач. Сез татар теле һәм әдәбияты укытучысы булудан тыш, әле инглиз телендә укыта аласыз һәм сезнең кебек полилингваль укытучыларны бүген мәктәпләр кочак җәеп каршы аламы? Сезнең кебек укытучыларга бүген кытлык бармы? Рәхмәт бик зур сорауларга. Шуннан да бүгенге көндә ул полилингваль шәхес булу ул бик зарури. Чөнки әгәр дә син берничә телне камил беләсең икән, сиңа инде бик күп ишекләр ачыла. Мин үзем бүгенге көндә Сәләтнең Асылташ мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим. Һәм шулай ук мин әле студентта. Һәм безнең Сәләт Асылташ мәктәбе шулай ук 3 төрле мөхит. Безнең үзебезнең шундый низамәтебез бар. Татар теле ул һава, урыс теле ул су, инглиз теле ул ипи. Һәм без әлеге низамәтне балаларга сеңдереп үсәбез. Ягъни без һавасыз яши алмаган кебек, татар телен дә шундый ук дәрәҗәдә камил белергә тиешбез. Һәм инде рус телен без су кебек ишергә, инглиз телен исә ул хәзерге дөнья күзлегеннән караганда ниде бер матди байлыкка тагын күбрәк ишергә ярдәм итә торган бер тел буларак. Глобаль тел инде. Глобаль тел. Глобаль тел, шуннан да ягъни ул нәкъ менә дөнья теле. ипи, ягъни ул безнең бойлыгыбыз дип әйтеп була. Менә шушы низамәтне сеңдереп без балаларга үстерәбез, балаларны үстерәбез. Менә Ризалә кебек полилингваль һөнәр иясе булырга теләүчеләр бүген күпме? Ягъни татар телендә камил белүче, рус телендә, инглиз телендә. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә бик күп. Әрдә 3 еллыкны алган очракта һәр елны артып бара. Һәм теләүчеләр саны менә үткән ел булса 100, бу ел 125. Һәр елны арткач ул безне дә сөендерә. Балалар бакчасына практикага барабыз бит инде без анда да инглиз телендә, татарча, русча 3 телдә студентларга да ошый, балаларга да ошый бит инде 3 телдә кызык. Һәм бит инде теге баланың баш мие эшчәнлегедәге бит үсә бара. 3 телне өйрәнгәч, белгәч. Ахман нинди юнәлешләрне сайлый бүген булачак укытучылар? Телме, гуманитар фәннәрме, төгәл фәннәрме, ничегрәк? Дөресен генә әйткәндә, бөтенесендә. Төрлесе төрле юнәлештә китәләр. Барлык шул югары белем алучы башлангыч белем бирү юнәлешендә дә, шулай ук логопед булып тагын, төрле юнәлештә.
Нажа Газизуловна, сезгә мөрәҗәгать итәбез инде. Менә без әйттек, монда полилингваль белгечләр, төрле мәктәпләрдә эшлиләр. Һәм мәктәпләрдә бүген бит әле мәктәп дип кенә аталмый. Анда татар инглиз мәктәпләре, күп телле мәктәпләр, полилингваль мәктәпләр, фантазия нәрсәгә җитә, шулай атыйлар бүген мәктәпләрне. Менә бу исемдә генә каламы, я булмаса җисеме дә шундый ук маның, һәм нәрсәдә чагыламы? Мин үзем инде татар-инглиз гимназиясе, 16-нчы гимназиядә эшлим. Ул 97-нче елда ачылды. Исемен үзгәртмәде, һаман шулай бара, исемендә дә шулай. Ничә ел инде? 97-нче елда ачылды ул безнең гимназия, татар-инглиз гимназиясе, 16-нчы татар-инглиз гимназиясе. Шулай бара, безнең татар теле һәм инглиз теле күбрәк өйрәнелә бит инде. Элек билгеле теге ачылган шәптә татар семьяларына гына киләләр иде инде. Укытучыларга әфәнде, апа дип эндәшәдерик, без укганда шикелле инде. Ну аннан соң шулай булды, теге катнаш семьялардан килә башладылар. Хәзер дә төрле семьялардан киләләр. Ну барыбер татар сөйләшүе, тәнәфестә сөйләшүләр бар. Ну, авыл җирендә дә бит хәзер яшерен батырын түгел, авыл балалар да русча сөйләшә. Аны ул дөнья менә шундый нигә китереп чыгарды дип әйтим. Һәр хәлдә менә татар мәктәбендә анда үзенә күрә бер мөхит бар. Шул 2нче гимназиягә керәсеңме син, адымнарга керәсеңме син? Менә ул мөхит бармы сезнең мәктәптә? Бар, безгә әти-әниләр дә әйтәләр. Татарча сөйләшү балаларда да бар ул, Аллага шөкер. Безнең бөтен укытучыларыбыз да татарча сөйләшә. Әти-әниләр менә безнең шунысы да бик сөендерә. Үзебезнең шушы гимназиядан укып чыккан укучыларыбыз үз балаларын китерәләр инде күптәннән. Менә ул бит инде юкка түгел. Монда рәхәт диләр килеп керүгә, үзебез игә тәртип бар, үзебез игә килгән шикелле. Кем татар мәктәбенә бара, ул менә тәртип өчен баралар. Замана балалар белән эшләү җиңелме, кыенмы? Моны без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Эфирда Тояну нуктасы тапшыруы һәм студиябызда безнең бүген 5 октябрь көнендә билгеле укытучыларыбыз. Тагын бер кат бәйрәм белән котлап дәвам итәбез. Укытучылар ничә елга бер тапкыр үзләренең квалификацияларын арттырып, ниндидер яңа белемнәр алырга тиеш. Россия Федерациясының мәгариф турындагы федераль законы нигезендә укытучылар 3 елга бер тапкыр үзенең һөнәри квалификациясын күтәрергә хукуклы. Ләкин һәм шул ук вакытта әлеге законның 48-нче маддәсе нигезендә ул бу эшчәнлекле системалы рәвештә алып барырга бурычлы. Шуннан да укытучы бары тик системалы рәвештә, даими рәвештә үз өстендә эшләгәндә генә ул компетентлы һәм бүгенге көндә бик тиз үзгәрә торган дөньяга әзер булган шәхес үстерергә сәләтле, иҗади фикер йөртергә сәләтле һәм конкурентлыкка сәләтле педагог булалар. Менә үз өстендә эшләү нәрсә соң? Безнең хәзер беләбез, мәктәпләребез шуның катлык үзгәрә, аларның диварлары искиткеч. Анда эшләрендә нәрсә генә юк, бассейн, бассейн, төрлесеме мондый зал, тегендий зал. Менә бу үзгәрешләр тышкы кыяфәттә генәме, эштә дә, методикада да берәр нинди үзгәрешләр буламы һәм шул методика белән сез ничек уртаклашасыз, сез аларны ничек укытучыларга сеңдерәсез яңа белемнәрне? Без технологиялар гел артып тора, алар булып тора, методикалар, яңа методикалары языла. Әлеге методикалар белем күтәрү курсларында уртага салып сөйләшенелә. Һәм әгәр дә укытучы менә үз өстендә эшләмичә, бу технологиялар белән һәр даим танышып бармаса, ул 3 елга бер тапкыр курсларга килеп кенә ул үзенә әллә нәрсә ала алмас. Рамил Гомәрович, сез инде шундый бик заманча мәктәптә эшлисез, Адымнар мәктәбендә, шуннан да анда килеп керсәң, аның чыгасы да килми. Менә уку подходлар дип әйтик инде татарчалатып. Алар үзгәрәме, юкмы, я укытучы, ул һаман шул бер укытучымы инде. Указка тоткан, андай кулына китап тоткан, дәфтәр тикшерә торган укытучы булып каламы? Нәрсә үзгәрде, нәрсә үзгәрә? Укытучының асылы, миңа калса, ул сакланырга тиеш.
Укытучы үзенең вазифасын бу дөньяга ул инде шушы һөнәрне сайлау өчен килгән икән, һич шиксез онытмаска тиеш. Әгәр без көн саен ниндидер яңалыкка омтылмыйбыз икән, без балаларның нәрсә теләвен белмибез икән, без балалар өчен кызык булмыйбыз. Аннан соң бит балаларны укытканда һәр сыйныфның үзенчәлеге бар. Мәсәлән, бер сыйныфта биргән белемең икенче сыйныфка туры килеп тә бетми. Баланың әзерлегеннән дә тора ул. Аннан соң бүгенге көндә бит инде менә заманча әйтәбез, профильләр сайлау бар дип, менә аның белән дә бәйле инде ул. Шуңа күрә укытучы һәр сыйныфка индивидуаль әзерләнә. Мин шәхсән үзем шулай. Һәм инде бу үзеңә дә кызык, чөнки син тагын да камилләшәсең, үсәсең һәм яңалык эзлисең. Һәм балалар да моны тоя, аңлый һәм синең белән бер дулкында була. Мине бераз гына сагайткан әйбер, ул менә әти-әниләрнең дә менә шушы сез әйткән бина матурлыгы, диварларның, бассейннарның, башка залларның матурлыгы җәлеп итү. Укытучылар нинди, аларның мөмкинлекләре нинди, алар нинди белем биреп чыгачак. Менә алар ул сорауны бирми, мәктәпкә килгән вакытта иң беренче: "Ах, сез нинди матур, нинди шәп. Сездә рәхәт булачак минем балама." Ул бала анда нинди тәрбия һәм белем ала. Менә иң беренче чиратта ата-аналарга, булачак ата-аналарга, киләчәк беренче сыйныф укучыларының әти-әниләренә дә киңәш шундый, алар менә шушы якны кайгыртсыннар иде. Һәм алар әзерме укучы белән ышанып киләбез. Менә шундый кәттә мәктәпләрдә кәттә укытучылар укыта дип киләбез без. Әлбәттә. Шуңа ансы да бар. Шуңа күрә менә алар инде ул укытучыларның һәммәсе белән дә бергә эшләргә әзер булырга тиеш әти-әниләр. Менә әти-әниләр дигәннән шуннан да менә шундый кәттә мәктәпләргә кәттә әти-әниләр үз балаларын укытырга тырыша бит инде. Хәзер балалар да бит әле аларның бала түгел. Алар бик иркә, бик шундый таләпчән, артык үз хукукларын белүче әти-әниләр әйтеп тә тормыйбыз. Алар анда бөтен нәрсәне тикшереп тора торган. Менә бу эшкә комачауламыймы? Һәм әти-әниләр белән элемтә булдырганда менә нәрсәне истә тотып хәзер аралашасыз, сөйләшәсез. Чөнки бик җиңел заманалар дип әйтмәс идем. Айрыша укытучылар өчен. Шулай инде, бер карасаң, һәрбер вакытта булган инде ул төрле әти-әниләр, төрле балалар. Күп еллык тәҗрибәгә, укытучы бит ул укытучы гына түгел, укытучы ул психолог да, укытучы ул тәрбияче дә, укытучы ул актер да булырга тиеш, укытучы ул врач да була. Бер үк вакытта менә бер кешедә берничә функция. И менә бер күп еллык тәҗрибәңне туплыйсың да инде, эшкә тотынасың, балалар белән дә уртак тел табып була, әти-әниләр белән уртак тел табып була. Без барыбыз да укытучы һәм остаз елында яшәдек, һәм аның җимешләрен сез күрәсезме? Шуннан да укытучы һөнәре игътибар үзәгендә булды дип әйтә алабызмы? Укытучылар һәм остазлар елы уңаеннан Мәгариф өлкәсендә шактый гына уңайга үзгәрешләр күзәтелде. Мәсәлән, яшь белгечләрне җәлеп итү, укытучының статусын күтәрү кебек мәсьәләләрнең көн кадагында булуы сөендерә. Һәм инде ел тәмамлану белән бу мәсьәләләр яңадан арткы планга күчмәс дип ышанасы килә. Ләкин менә укытучының эшен киметү дип инде күптән еш кына сөйлиләр. Кызганычка каршы менә бу өлкәдә әлегә әллә ни алга китеш сизелми. Кагаз эше әзәйде дип әйттеләр. Әлегә сизелерлек түгел. Сизелерлек түгел. Менә Ризалә Рамиловна, сез бит ничә ел әле мәктәптә эшлисез? 1-2? Икенче уку елым. Икенче уку елыңыз. Сезнең бит инде иптәшләрегез дә бардыр, анда бергә күрешәсездер. Менә мин укытучы дигәч, иптәшләрегезнең, ничек дип әйтим инде, фикерен инде. Ничек менә бу мәгълүматны алар ничек кабул итәләр? Гомумән әйткәндә, мөгаллимлек юлына килүем ул минем беренче сәбәптән торды. Беренчесе ул да булса, мин үзем күп балалы гаиләдән һәм мин олы апада. Ягъни мин балачактан ук инде энеләремә, сеңелләремә ул укытучы да булдым дип була, чөнки аларга менә ул язу, уку күнекмәләрен өйрәтүче ул мин булдым дияр идем һәм әлеге һөнәргә
ул мәхәббәт, хөрмәт ул миңа сеңдерелеп килде. Һәм инде икенче сәбәбем исә ул минем укытучы династиям булуым дип әйтер идем. Минем бабам физика укытучысы булган һәм бүгенге көндә әнием дә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли. Сез дә тормышыгызны бары тик мәктәп белән генә бәйлисегез килә, алга таба. Менә беренче үсеш юлымда әйе, мин мөгаллимлеккә хезмәт итәсем килә. Һәм минем дусларның фикерләренә килгәндә, олар минем холкымны белгәнгә күрә, минем никадәр милли җанлы булуыма күрә, олай гаҗәпләнмәделәр дип әйтер идем. Шуңа күрә инде мин студент елларымда да шушы хезмәттә эшли башлауыма олай артык анда игътибар булмады. Мин әни кеше буларак шуны әйтә алам, безнең сыйныфта да ни өчендер яшь укытучылардан бик куркалар. Менә безгә менә тәҗрибәле укытучы гына булсын, менә без яшь укытучыларны кертмәгез зинһар, менә безгә бары тик менә тәҗрибәле, күп еллар эшләгән укытучы кирәк дигән менә шундый мөрәҗәгатьләр бар. Мин шәхсән аның белән килешмим, мин киресенчә менә Ризалә кебек укытучы яклы, чөнки әле аның дәрте бар, аның амбициялары бар. Мин менә ничектер баламны рәхәтләнеп яшь укытучыга бирдем. Ни өчен шуны катлык куркалар һәм ничек әти-әниләргә моны аңлатырга? Әйе, мин сез белән килешәм. Гадәттә мондый фикер иң беренче әти-әниләрдә туа, һәм бигрәк тә миңа калса башлангыч сыйныф укытучысы булган очракта мондый фикер туадыр. Монда ничек ярдәм итәргә? Монда инде укытучы үзенең илһамланып торган күзләре белән, үзенең эше белән, үзенең балаларны яратуы белән әлбәттә бөтенләй башка фикер тудырырга мөмкин. Менә безнең быел остаз елы дип әйттек һәм яшь мөгаллимнәрне мәктәпкә алып кирип китүдә дә остазлыкның роле бик зур. Әгәр дә инде мәктәп бик отышлы һәм бик нәтиҗәле эшчәнлекле әлеге эшне остазлар һәм яшь белгечләр арасындагы симбиоз күренешне җиренә җиткереп эшли икән, укытучы, яшь белгеч бик җиңел генә мәктәпкә кирип китәчәк. Бүген менә студиябызга карасак та, арабызда бердән бер ир-ат, ул Рамил әфәнде сез, һәм мәктәптә дә шундый күренеш, ир-атлар бармак белән генә санарлык. Күп очракта бу профессияне хатын-кызлар тартыла, хатын-кызлар сайлый. Менә сезгә ир-ат буларак мәктәптә комфортнымы? Сезгә нинди шартлар тудыралар? Үзем генә түгел, Аллага шөкер, без иратлар шактый, математикларда безнең, информатикларда, тарих укытучыларда. Бармак белән санарлык кына. Күп мәктәпләрдә шулай кызганыч, ләкин менә безнең яңа мәктәбебездә шундый бәхет, без шактый. Һәм инде балалар әлбәттә икенче төрле карый ир-ат укытучыга. Алар инде коридорда үткән вакытта да, синең дәресеңә кергәндә дә мөнәсәбәт башка, һәм күбрәк менә хатын-кызларга ачылмаган мәсьәләләрне дә аеруча да малайлар килеп үзләренең фикерләрен әйтергә мөмкин, курыкмыйча кыю фикерләрен. Аннан соң инде өйдә сөйләшә алмаган сүзләр, әнигә әйтә алмаган сүзләр, бәлки сыйныфта булган ниндидер мәсьәләләр шулай ук безнең белән хәл ителә, һәм бу куандыра, шатландыра, үзең инде ниндидер киңәш бирә аласың икән. Һич шиксез мин моны уңай күренеш дип уйлыйм. Егетләр курыкмасын иде, яшь егетләр мәктәптә бер кешене дә ашамыйлар, анда эшләү үзе илһамландыра, һәм инде син шунда балалар арасында үзеңне кирәкле тәрбияче дә, шул вакытта киңәшче дә, әти дә, абый да, дус та алар белән һәм фикердәш тә була алсаң, бу бик әйбәт. Менә алдагы сорауга кайтып кына тагын бер өстисем килә. Яшь укытучыдан курку мәсьәләсе. Әти-әниләр курка, яшь укытучы әле үзе әни түгел, әти түгел. Менә шул аларны бераз гына куркыта. Үзенең дә баласы булмаган килеш, ничек ул минем баламны тәрбияләр укытыр икән дигән менә мондый курку бар әлбәттә. Ләкин куркырга кирәкми, чөнки бүгенге көндә өлкәнрәк укытучыга караганда яшь укытучы балалар белән якынрак, уртак телне тизрәк табачак. Иң мөһиме мәктәптә остазлар, менә сез әйткәнчә, остазлар булсын иде, һәм авыр вакытта киңәш биреп, яшь укытучының артык теге кирәкмәгән эшләрдә эшләп ташламасын дип, менә шушындый бераз гына сабырлыкка өйрәтеп, тәртипкә өйрәтеп торучы, менә шуңа да остазлар елы, мөгаллимнәр елы игълан ителү бик әйбәт күренеш дип уйлыйм.
Бик зур рәхмәт сезгә, сезнең ишегез алдында без менә әти-әни буларак баш иябез. Замана балалар белән эшләү җиңел түгел, аларның әти-әниләре белән ниндер элемтәләр булдыру анысы тагын да авыррак. Шуңа күрә сезгә сабырлык телибез һәм хезмәтегезне акча эквивалентында да югары бәяләсеннәр иде дигән теләктә калабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт сезгә, бик зур һәм бәйрәм белән.